Вознесение трактын түзу Қозанның қойбір урамнарында харекат итүні қиынлаштырды. Бигрәктә иртәнге һәм кичке сәгатьләрдә транспорт бөкеләре хасыл була. Проблема ничек жайга салына, нинди өстәмә чаралар күрелә. Киләсе язма әнә шул хакта. Қанағатсызлык білдірген сигнал тавышлары тынышсызлану бөкілерде әрәм кеткен вақыт. Очень сильно теряется, где-то на полчаса, наверное, работу позже приезжаю. Вознесение тракты түзелеше урында Жеңүү проспектындағы бөкілер автомобиль йөртүчеләр һәм ИХУД хезмәткәрләренең авырткан җире. Хәрәкәтне автоинспекторларының бер юлы беренче экипажы контрольдә тота. Хәрәкәтне тизәтү өчен Жеңүү проспекты Минский урамы киселешендәге бер светофорга икенчесе сулга борылу мөмкинлеге өстәлде. Üçüncüsü Фучих һәм Минский урамнары киселешендә. Пробка не стоит, она идет, поток идет. Вы готовы потерпеть, чтобы потом был лучше? Да, конечно, готова. Но это временные, зато будет очень прекрасно в будущем. Жеңүү проспекты аша яңа трасса маршруты җир астыннан уза. Трасса Вознесение бистәсе ягыннан ачыграк күренә. Вознесение тракты 10 чакрым озынлыгында, Әмәт магистралиннән М7 федераль трассасына кадәр бара. Жеңүү проспекты гвардиячеләр урамын кисеп уза. Төзүчеләр барлык юл һәм җир эшләрен тизрәк башкарып чыгу өчен җәйге мөмкинлекләрдән оста файдаланып калырга тырыша. Зур төзелеш масштабы биеклектән һәм Казанның 5-нче очыш магистрале төзелеше башыннан яхшырак күренә. Фәнис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.